Эфирден алыклар вакыты студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Салкын су белән кулланалар, койнар су өчен түлиләр. Күп фатирлы йортларның берсендә яшәүчеләр гаделсезлектән зарлана. В туалете, чтобы умыться, если захотеть, как говорится, искупаться или даже просто утром зубы почистить или голову помыть, у меня здесь печка стоит, я печку включаю, потому что в туалете очень холодно. Хәзер кат-кат юрганнарга төренмибез. Бөгелмә прокуратурасы фатирда жылы бирү мәсьәләсен игътибарсыз калдырмый. Без инде һәр мөрәҗәгатьне үзебез алабыз. Мин үзем дә чыгам, ярдәмчеләрем дә чыга минем. Һәм бергә тикшереп, җылыкны бергә дип үтәбез. Шананы вакытында әзерлек. Азнакайда кар чистарту техникасының кышкы сезонга әзерлеген тикшерделәр. 900 километр юл алар үстендә, бүтән реагентлар да алынган, техника да әзер. Тукай проспектында 41-нче күп фатирлы йорт проблемасы бер ай элек кенә барлыкка килмәгән. Биредә яшәүчеләр ел саен көз көне кайнар су булмау турында хәбәр итә. Әгәр элек җаваплы оешмалар аларның шикаятьләренә оператив рәвештә җавап бирсәләр, хәзер идарәче компания, коммуналь хезмәт һәм район администрациясенә шалтыратулар нәтиҗә бирмәгән. В туалете, чтобы умыться, если захотеть, как говорится, искупаться или даже просто утром зубы почистить или голову помыть, у меня здесь печка стоит, я печку включаю, потому что в туалете очень холодно. Тукай проспектында 41-нче күп фатирлы йортта яшәүчеләр сабырлык туплап яшиләр. Биредә җәйдән бирле кайнар су юк. Когда летом отключают... Җәй көне суны 2 атнага сүндерәләр дә, аннары инде кайнар су булмый бездә. Ул җылынсын өчен 5-6-7 чиләк су агызырга кирәк. Иртән салкын су белән юынабыз. Чәчләрне юу вакытына ул бераз гына җылына. Һәм бу проблема ел саен кабатлана. Голову моем чуть-чуть тепленькой. Каждый год вот эта проблема. Кайнар су ага башласын өчен салкын температуралы кайнар суны ким дигәндә 15 минут дәвамында кранны тулысынча ачып агызырга кирәк. Бу квитанцияләрдә су куллану күләмен һәм түлисе сумманы арттыра. Биредә яшәүчеләр салкын суны кайнар су бәясеннән түләүләреннән канәгать түгел. Төрле инстанцияләргә мөрәҗәгатьләргә карамастан вәзгыять элеккечә кала диялар. Моннан тыш яшәүчеләрнең тагын бер хәл итәсе соравы бар. Домофон үз функцияләрен үтәми. Вот она дверь, она не закрывается. Менә ул ишек нинди көч белән генә япсаң да, ул ябылмый. Ләкин һәр ай саен 65 сум түлибез. Ә безгә һаман шалтыратырга, язарга, түләргә туры килә. Иң мөһиме, без инде хәзер төшенкелеккә биреләбез. Беркем дә бер нәрсәдә эшләргә теләми. Главное, руки что опускают, что никто не хочет ничего делать. Бу хәлгә ачыклык кертү өчен без Домофон плюс Домофон өчен җаваплы оешмага мөрәҗәгать иттек. Белгечләр җитешсезлекне бетерү өчен тиз арада урынга чыктылар. Тукай 41, третий подъезд, проверка оборудования. Магнит держит, отпускает, индикатор горит, кнопки. В квартиру звонки идут. Откройте, пожалуйста. Спасибо. С квартиры открывается. Белгечләр ачыклаганча, җиһазлар төзек эшли, ә менә тышкы ишек тиешле хәлдә түгел. Управляющие компании отвечают за Идарәче компания идарә шартнамәсе һәм гомуми җыелышта раслана торган йортны карап тоту буенча эшләр һәм хезмәтләр исемлеге нигезендә керү ишекләрен карап тоту һәм агымдагы ремонтлау өчен җаваплы. Мондый төр эш мәҗбүри. Домофон компанияләре нигездә керү төркемнәренең ишекләрен тоту өчен җавап бирми. Домофон җиһазлары бернинди проблемаларсыз һәм шелтәләрсез эшли. Само же оборудование Домофон Плюс работает без каких-либо проблем и нареканий. Моңа новация идарәче компаниясендә ишек канәгатьләнерлек хәлдә ябыла һәм тыгыз урнашкан ремонт таләп ителми дип җавап бирделәр. Кайнар су булмауга да ачыклык керттеләр.
После того, как были ремонтные работы. Ремонт эшләре башкарылганнан соң һава бөкләре барлыкка килде. Бу проблеманы хәл итәргә краннар йорт проектының подвалында каралмаган. Бу һава бөкләре барысы да югары катлардагы фатирларда дигән сүз. Фатирларга керү мөмкинлеге юк. Милекчеләр һаваны үзләре дә чыгара ала. Яки безнең слесарьларны кертергә кирәк. Ләкин кызганычка каршы 8-дән 5-кә кадәр бу фатирларга керү мөмкинлеге юк. Без инде бер генә тапкыр йөрмәдек фатирлар буенча. До 5 там доступа нету. У нас мы уже не один раз ходили ведь. Моннан күренгәнчә мәсьәләне чишүнең юлы бер. Я фатирга белгечләрне кертеп һава бөкләрен юк итәргә, яки салкын су өчен кайнар бәясеннән зарламый гына түләүне дәвам итәргә. Әмінә бөгілмәлілерінің тұрак коммуналь хуҗалыгы хәл итәсе мәсьәләләрен прокурор үзе шише. Көннәр суынған сайын фатирда җылылык булмаганга күрә, көндә идарәче компаниягә шалтыратып арыган Наталья Гусева бөгілмә прокуратурасына мөрәҗәгать итә. Шуннан соң гына без кузгала. Теманы махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева дәвам итә. Наталья Гусева да бүген үзенчәлекле кунак. Бөгелмә прокуроры шәхсән үзе. Бирегә Наталья Гусева чакыру буенча килгән. Җылыту сезоны ай башында башлануга карамастан, аның фатирында һаман җылы түгел. Әңгәмә шул хакта бара. Наталья Гусева җылыту сезоны башлануга көн саен таң идарәче компаниясына шалтыратып тора, әмма нәтиҗәсез. Көтегез дип җавап бирәләр. Никадәр түзеп була инде моңа. Соңгы тапкыр ачуым чыкты. 2 тапкыр йортыгызга янә җылылык бирдек диләр. Нәтиҗәсе юк бит. Натальяга бу сорауга җавапны прокуратурада эзләргә туры килә. Ул анда гариза белән мөрәҗәгать иткәч, фатирда аз гына булса да җылылык барлыкка килә, ләкин сораулар әле калган. Фатирга җылылык биргән дип түләүләр киләчәк бит. Ни өчен мин күрсәтелмәгән хезмәт өчен түләргә тиеш? Ваннадагы кайнар су турбасы фатирымны җылыту җылылык булган дип саналмый бит. Прокуратурага җылылык булмау турында гаризалар көн саен килеп тора. Шуңа күрә бу мәсьәлә прокурор Ришат Шакировның контролендә. Быелның 9 аенда прокуратурага 1000-нән артык гариза килгән. Аларның һәр 4-се торак коммуналь хуҗалык өлкәсендәге проблемалар белән бәйле. 9 ай эчендә 1000-нән артык безгә мөрәҗәгать кеше мөрәҗәгать итте. Инде һәр 4 кешенең берсе инде сфера жилищно-коммунальных услуг. Менә инде хәзер кышка таба киткәч, җылы булсын дип бүлмәләрдә кешеләр инде әлгенә суграк тотты, безгә мөрәҗәгать итәләр. Без инде һәр мөрәҗәгатьне үзебез алабыз. Мин үзем дә чыгам, ярдәмчеләрем дә чыга минем. Һәм бергә тикшереп, җылылыкны бирергә дип үтәбез. Таң идарәче компаниясе мастеры әлеге йортта җылылык булмауны җылылык белән тәэмин итү торбаларында басым булмау белән аңлата. Бу проблема шәһәр үзәгенә хас. Айгөл Шәрәфиева, Яхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында юл хезмәтләрен махсус техникасының кышкы сезонга әзерлеген тикшерү буенча комиссия эшләде. Район башлыгы җитәкчелегендә күчмә киңәшмә Актүбә муниципаль унитар предприятиесеннән башланып китте. Алга таба шәһәрнең яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятиесендә һәм Ознакай автомобиль юллары идарәсендә дәвам итте. Теманың дәвамы алдагы видеоязмада. Быелгы кышта Ознакай яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятиесендә барысы 16 берәмлек техника эшләячәк. 380 тонна тоз ком катнашмасы, 600 тонна ком, 15 тонна тоз әзерләнгән. Ознакай автомобиль юллары идарәсендә кышкы чорда 50 берәмлек техника хезмәт куярга әзер. Монда катнаш юл машиналары, грейдерлар, бульдозерлар, экскаваторлар һәм йөк төягечләр дә бар. Вот вся эта техника практически готова к зимнему содержанию. Бу техникалар кышкы чорга әзер. Сез монда 100% әзер булган техниканы күрәсез. Бу диварларда кышкы җиһазлар, алар да тулысынча әзер. Алга таба анда тагын да мәйданчыклар бар. Техниканың бер өлеше җәйге төзелеш эшләрен тәмамлау алдында. Часть техники работает еще по завершению летних строительных работ. Оешмада эшләр үз тәртибе белән бара. Техникада без дә үз бурычларын үтәргә әзер дип белдерә хезмәткәрләр. Ознакай вадында 14 ел инде эшлим. Җәйгелектә ямышны ремонтта йөрибез, кышкылыкта зимнее содержание. Юллар карыйбыз, сартабыз. Рамил Ямалиев автоэлектрик. Ул биредә 1990 елдан бирле эшли. Минем белән әти дә, әни дә монда эшләделәр. Әти главный энергетики, әни кассир бухгалтер булып эшләде. Моннан пенсияга киттеләр. Мин электрооборудование, автомобиль карыйм, трактор. Жолга да чыгып карыйбыз.
Район башлыгы Марсель Шайдуллин техникаларның кышкы шартларга тулысынча әзер булуына ышанычын белдерде. Техникалар ремонтланган, барысы да әзер. Бүгенге көндә шушы техниканы әзерләп бетергәннәр. 900 километр юл алар өстендә. Bütün реагентлар да алынган, техника да әзер. Күчмә киңәшмә барышында ком-тоз катнашмасы запасларына һәм юлларда катлаулы хәлләр килеп чыкмасын өчен өстәмә чаралар оештыру мөмкинлегенә дә аерым игътибар бирелде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әмінә қалабызда ise жәмәғәт транспорты тукталышын күзгі тематикада бизеп пассажирларның кәйфен күтәрәсе иткән. Оны бәхетле Әлмәт проекты кысаларында шәһәребезнең туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре башкарып чыккан. Әлеге практика Нефть каласында беренче тапкыр гамәлгә ашырылмый. Узган ел Ленин урамы Төзүчеләр проспекты бөҗрасындагы тукталышта көзгечә киенгән иде. Музей хезмәткәрләре өчен бу гадәти булмаган беренче тәҗрибә. Халыкның мондый матурлыкка ничек җавап бирүләре турында алдагы материалда карый аласыз. Ленин урамының бір остановкасы бүген көзге тематикада бизәлгән. Монда көзге уңыш, көзге чәчәкләр һәм татар халык җырлары яңгырый. Оештыручылар әйтүенчә, бу әлмәтләрнең әз булса да кәефләрен күтәрү өчен эшләнгән. Әлеге күргәзмә һәрбер кешедә елмаю барлыкка китерә. Автобуска керүче һәм чыгучының күзе әлеге матурлыкка төшә. Җәяүләп узып барганнары да туктап фотога төшеп китә. Көзге уңыш чәчәкләр, борынгы көзге татар орнаменты белән мендәрләр, балалайка сандык. Булар барысы да туган якны өйрәнү музееннан. Өстәвенә биредә татар халык көйләре дә уйный. Бу кәеф күтәренкелекнең авторлары туган якны өйрәнү музее коллективы. Это в первый раз мы хотим увидеть настроение. Без беренче тапкыр шулай тукталышны бизәргә чыктык. Халыкның кәефен күрәсе килә безнең. Ошаса, бәлки шулай бизәргә ешрак чыгарбыз да. Әлмәтлеләр бик җылы кабул итә бу идеяны. Сөенәләр, фотога төшәләр. Люди проявляют такие эмоции, как будто вот радостно у них на лице и хотят сфотографироваться на этой зоне. Туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, мондый проектлар шәһәребез халкына тагын бер кат борынгы предметларның музейда саклануы турында искә төшерә. Әгәр сездә дә борынгы әйберләр бар икән, аларны музейга мәңгелек саклауга тапшырырга була. Ул Әлмәт шәһәре Тынычлык урамы 1-нче йорт адресы буенча урнашкан. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Берәүләр рухи байлык хакында кайгыртса, икенчеләре халыкны тәмле ашатып күңелен күрә. Бүген калабызда беренче тапкыр пешекчеләр бәйгесе узды. Анда катнашчылар сыйлый, гаҗәпләндерә һәм сөендерә дә белү серләре белән уртаклашты. Татнефть Урс предприятиесе хезмәткәрләре арасында беренче пешекчеләр бәйгесе Акчарлак кафесында узды. Тәмле җиңү кемгә эләкте? Бу сорауга җавап киләсе сюжетта. 2, 3, на старт. Вора уходят. Пешекче эше һөнәр түгел, ә сәнгать дип саный оештыручылар. Шуңа күрә халыкара пешекчеләр көне уңаеннан тәмле бәйге уздырырга уйлыйлар. Моннан тыш тантаналы шартларда намуслы хезмәтләре һәм зур өлеш керткәннәре өчен иң яхшы хезмәткәрләрне дә бүләкләделәр. Мы не стали делить на возраст. Бәйгене без яшькә һәм ниндидер критерийларга бүлмәдек. Барлык теләүчеләр дә катнаша. Бәлки кемдер бүген катнашырга батырчылык итмәгәндер. Икенче тапкыр катнаша алачак. Мин барыгызга да уңышлар телим. Бүген бәйгедә бәйсез жюри эшли. Көн саен безнең сыман тикшерә, контрольдә тота, әзерли торган кешеләр түгел. Без бераз читтә калдык. Бәйсез жюри эшләячәк. Карарбыз, ничек бәяләрләр. Работать будет независимый жюри. Посмотрим, как оценят. Өй эше яшелчә һәм җиләк җимешләрне фигурлы итеп кисеп тәкъдим итү һәм яраткан пирог әзерләү иде. Тәмле, хуш исле һәм матур ризыклар арасында иң яхшыларын сайлап алу кыен булды. Жюри ризыкларның креативлыгын, рецептурның оригинальлеген һәм тәм сыйфатларын бәяләде. С того, с чего мы начали, мне тоже понравилось. Посветочка есть. Кайнар ризыкка катнашучыларга сыер итеннән парда котлет пешерергә кирәк иде. Бер технологик карта буенча әзерләүгә карамастан, һәркемнең ризыклары төрлечә килеп чыкты. Жюри бәяләвенә ризыкны бирүгә барлык катнашчылар да иҗади яктан тырышты. Венера Мәхмүтовага үз көченә ышанычны аның бай тәҗрибәсе бирә.
После школы я сразу... Мәктәптән соң мин пешекче һөнәренә укырга кердем. Минем әби һәр вакыт тәмле пешерә иде. Миңа да бу бик ошады һәм шулай итеп мин 14 ел Татнефть Урста эшлим. Әмма минем гомуми стажым 27 ел. Һәркемнең үз зауыгы бит инде. Кемдер тузлыны ярата, кемдер балыны һәм барлык килүчеләр дә бигрәк тәмле чыккан. Без тагын киләчәкбез дип әйтсеннәр өчен, менә буларның барысын да дөрес итеп бергә кушарга кирәк. Мы придем еще раз. Розалия Мерданшин да үзенең белем һәм тәҗрибәсе белән мактана ала. Тәмле пешерүдән тыш ул зефир һәм шоколад флористикасы белән мауга. Ну, мен бетердем башта училище, анан техникум, анан инде менә әти урнаштырды нигә орыс системасына. Запрамбазада полустоловый бар, третий столовый, наша столовыйда эшләп киттем инде мин. Җентекле фикер алышканнан соң жюри конкурсның җиңүчесен билгеләде. Фаворит исемен кампус ашханәсе пешекче бригадиры Людмила Шакирова яулады. Аңа диплом һәм акчалата бүләк тапшырдылар. Библионефть яңа креатив җирлектә булган әлмәтлеләр кала буенча музыкаль сәяхәт кыла алды. Биредә автор башкаручы Алексей Мельников тере музыка һәм шигърият сөешләрне җыйды. Кичәдә Рәдифә Нугманова да булып кайтты. Алексей Мельниковны күп кенә әлмәтлеләр киң кырлы, талантлы шәхес буларак беләләр. Үзе билгеләп үткәнчә, ул беренче тапкыр 4 яшендә шигырьләр яза башлаган. Ә инде аның иң яраткан шигыле нәкъ менә шундый күп булмаган аудитория каршысында үз уй кичерешләрен җыр юлларына салып бүләк итә. И не важно, что небо меняет настрой, как сказал нам поэт, проснись и пой. Алексей Мельников Әлмәт егете балачактан шигырьләр яза, музыка белән яшүсмер чагында мавыга башлый һәм бүген Әлмәттә автор башкаручы буларак билгеле. Алексейның җырлары шактый 70ләп җыела. Аларда якты хатирәләр, матур күренешләр, якын кешеләре чагылыш таба. Моңа иҗатта үсеш өчен җирлек булуда әтәрде ди ул. Калабызда барлыкка килгән яңа мәйданчык Библионефть креатив тирәлекне ул җырчы буларак кулланып карыйсы килгән. Здесь моя Биредә минем икенче эшем, өстәвенә китапханә шул тиклем яңарды, биредә җыелып утырырга була, җырларга. И здесь появилась такая вот площадка замечательная, на которой можно собраться спокойно, песенки попеть. Юлия Леонтьева һәм Мария Верина музыка сөючеләр кичәсенә Алексейның чакыруы буенча килгән. Алар хезмәттәшләренә түгел, дуслар да. Дуслар булгач, бүләксез килү килешме дип, үзләре дә иҗади номер алып килгәннәр. Алексей Мельников иҗатын хөрмәт итүчеләр аның җырлары тирән текстлары һәм көйләре белән аерылып тора. Күңелнең иң нечкә акылларына кагылырга сәләтле дип саный. Рәдифә Нугманова, Рамил Базартдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Где город как на ладони, и может быть чуточку тише. Ознакай баскетбол мәйданчыкларында командалар иң осталарны билгеләделәр. Шатыртау спорт комплексында 3-3 баскетбол буенча Биги Бросай дип исемләнгән балалар турниры узды. Ярышка килгән 23 команда рейтинг очколары өчен кызу көрәш күрсәтте. 23 команда 6 яшь категориясе. Егетләр һәм кызлар җыелма командалары җиңүче исеме өчен кызу көрәштә очраштылар. Оештыручылар турниры уңайлы дуслык атмосферасында гына түгел, чын спорт бәйрәме итеп уздырырга тырышты. Мондый ярышлар ярдәмендә спорт дисциплиналарына кызыксыну арта. Яшьләрнең күбесе сәламәт яшәү рәвешен сайлый ди алар. В городе Ознакай у нас проводится впервые. Ознакай шәһәрендә мондый турнир беренче мәртәбә уздырыла. Ярыш республикада баскетболны популярлаштыру максатыннан Татнефть компаниясе ярдәмендә баскетбол федерациясе тарафыннан үткәрелә. Беренче чиратта бу чаралар әле яңа гына шөгыльләнә башлаган балалар өчен. Ярышлар кече яшьтәгеләргә исәпләнгән. Но в основном это рассчитано на младший возраст. Ярышларны Ознакай һәм Алабуганың яшүсмерләр командалары спортчылары ачты. Алар югары тизлек һәм тупны ерактан ыргытуда осталык күрсәтте.
Иң яхшылар исеме өчен Татарстанның төрле район һәм шәһәр командалары көрәште. Кызлар командалары арасында уеннар турнирының чын бизәге булды. Камилә Харисова соңгы елларда баскетболда аеруча актив. Һәр уенчы өчен үз позициясен аңлау бик мөһим ди ул. Миңа 17 яшь. Уйнадым бүген үземнең команда белән. Бик шәп, бик тату. Уйнап чыктык. Шады. Искәндәр Сәгыйтовның бу беренче ярышлары. Иртәнге 3-тә үк турып юлга чыкканнар. Бераз каушадык әлбәттә, ләкин әлегә җиңеп барабыз ди ул. Үзем 4 яшь инде уйныйм баскетбол белән. Бүген впечатление әйбәт булды. Уйнадык инде күп түгел. Атак бөтен әйбәт. Уен бик яхшы бара. Мин үз Ознакайның кызларын өчен килдем Джонатырга. Вот. Ознакай One Love. Ярыштан кала чарада танып белү өлеше дә бар иде. Балаларга баскетбол буенча Үзбәкстан җыелма командасы уенчысы Шухрат Мураджаев һәм Уникс яшьләр командасы уенчысы Ярослав Лобанов остахана оештырды. Смотрите, с чего мы начинаем. Я начинаю с центра площадки. Пройди. Дохожу до сведением левой рукой до трехочковой линии. Левой рукой. Здесь у меня любой перевод. Я делаю фейк. Ярослав идет на хендов. Я отдал хендов. 2 удара в центр площадки, у меня здесь ролл под кольцо. Отдал хендов, ролл. Пас в пол. Турнир алга таба да дәвам итәчәк. Киләсе уеннар Түбән Мактамада һәм Мирас спорт комплексында узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.